Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хәйрлики хәзер булачак темалар хакында кыскача. Дарума акчамы, кайсын сайларга? Кай вакытта ул решение менә кеше гомере не тора. Ни өчен социаль пакетны сайлау отышлы? Фәризә Мәҗитова белеште. Суның сыйфаты кайчан яхшырыр? Тәме хлоркалы инде в любом случае безнең тора фильтр. Сыйфат яхшыруын күтәргәме, әллә коммуналь хезмәтләргә бәя артуынмы? Водоканал оешмасының проблемалары һәм киләчәккә планнары хакында Гөлназ Сәйфетдинова. Жай уза төзелеш һаман урыныннан кузгалмый. Погода позволяет итә дигәндәй эшлә. Казанның Азинская урамында яшәүчеләрнең дәгъваларын Нияз Рахман тыңлап кайтты. Программа бар, акча юк. Безнең средства белән бөтенсен покрывать булмый акча белән. Татарстанда бакчачылык ширкәтләренә ярдәм итү программасы ни өчен тулы көчкә эшли алмый? Айзат Шаймардан. Бүтән республиканы тетрәндерерлек хәбәр бүген Алексеевский районыннан килде. Монда үги әтисе 9 яшьлек кызны кыйнап үтергән. Республиканың тикшерү комитеты баланы үтерү маддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Шик астында кызны тәрбиягә алган 39 яшьлек Роман Григорьев тикшерү мәгълүматларына караганда ул баланы аяклары белән типкеләгән. Баш җәрәхәтләреннән кыз җан бирә. Соңрак тикшерүчеләр баланың тәне пешкәнлеген дә ачыклый. Бу гаиләдә исә 6 бала була. Икесе үзләренеке, 4-се тәрбиягә алынганнары. Располагает информацией. Безнең мәгълүмат буенча гаиләгә тәрбиягә алынган тагын калган 3 бала да даими җәберләнә. Бу уңайдан районның опека бүлегенә карата үз эшләренә салкын карау маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Тикшерәбез. Без райондагы опека бүлегенә дә шылтыраттык, тик бүген монда телефонга җавап бирмиләр. Райондагы опека бүлекләрен контрольдә тотучы Мәгариф һәм фән министрлыгында да бу хәлгә аңлатма бирүдән бүген баш тарттылар. Соңыннан без республикадагы бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Гүзәл Удачина белән элемтәгә кирдек. Без мондый хәлләрне даими контрольдә тотабыз. Шулай да һәр гаилә, һәр вакыйганы карап бетереп булмый. Минем кул астындагы кешеләр бу очрак буенча башка дәүләт органнары белән эшли. Хәзер тикшерү бара. Әлегә берни әйтеп булмый. Татарстанда 18 яңа комлык су күрү өчен яраклаштырылачак. Куткаручылар сүзләренчә, суга бату очракларының күбесе шартлар юклыктан һәм коенучыларның исерек булуы аркасында килеп чыга. Быел республикада инде 58 кеше батып үлгән, шуларның 4-се балалар. Бу хакта кече судынлар буенча баш дәүләт инспекторы Юрий Венедиктов хәбәр итте. Хәзер республикада 33 рәсми комлык бар, иминлекне тәэмин итүдә асфот ярдәм итә. 500-гә якын кеше үз теләге белән 150 мобиль төркемгә кушылган. Максат гадәттән тыш хәлләрне кисәтү, балаларны мәктәп һәм лагерьларда yüzörгә өйрәтү. Акча сайларгамы әллә социаль пакетны Татарстанлыларның 1 октябрьгә кадәр сайлау мөмкинлеге бар. Социаль пакетны сайлаучылар елдан-ел арта. Шулай да акчалата компенсациягә өстенлек бирүчеләр күбрәк әле. Айруча Кукмара, Яшелүзән, Бөгелмә, Нурлат, Алексеевск, Чистай, Актаныш районнары халкы баш тарта икән. Бүген бу хакта сәламәтлек саклау министры белдерде. 800 сум компенсация кеше гомерен алыштыра аламы? Фәризә Мәҗитова гыйбрәтле тормышлы кешеләр белән очрашты. Дөнья хәлен белеп булмый. Бүген менә исән кеше уйлый, менә 700 тәңкә ул кешегә керә, ә менә дарулар әллә кирәкми дип. Аның тормышын бер мизгел хәл иткән Руслан Зарипов узган ел йөрәген алыштыра. Мәскәүдәге катлаулы операциядән соң кирәк даруларның очы-кырые юк. Ярый, бушлай бирәләр. Менә бер пачкасы тора 4000. Менә монда ятымны 20 меңлек дару бер айга. Икенче очрак, йөзен күрсәтергә теләмәгән бу туташ социаль пакетны 9 ел элек сайлый. Диагнозы шундый: ай саен 40 меңлек дару эчә. Бу дарулар минем өчен бик кирәкле, уңай, и мин аларны социаль пакет даруларны алам. Ярты сәгать эчендә ташламалы дару алырга унлап кеше килде. Һәрберсенең үз тарихы, үз тәҗрибәсе. Акча җитми ул даруларга. Бик күп дарулар алырга туры килә менә безгә. Аптекаларда дарулар юк, кирәкле препаратларны очсызрагына алыштырып бирәләр ди халык. Бу социаль пакеттан баш тартуның беренче сәбәбе. Мәсьәлә шунда ки, баш тартучылар күбрәк булган саен, мондый очраклар да ешрак булырга мөмкин. Чөнки программа бюджеты нәкъ менә анда катнашучылар санына карап оеша. Чөнки менә күп кеше бушлай дарудан баш тартса, ул финанс мөмкинлеге ул программаның әзәе.
Ни өчен социаль пакетны сайлап та кеше тиешле дару ала алмый дигән сорауга җавап шушы. Сәламәтлек саклау министры белдергәнчә, дарудан тыш авыруларга шифаханәләрдә ял итү, тернәкләнү үзәкләренә юлламалар алу хокукы да бирелә. Министерство здравоохранения республики поступает много обращений. Безгә ешкынан дарудан баш тартучылар кире уйлап мөрәҗәгать итә, тик кызганычка каршы без аларны киридән программага кайтара алмыйбыз. Әле уйларга вакыт бар. Дарумы, акчамы? Кайсысын сайласын 1 октябрьгә кадәр хәл итү зарур. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. НДС, ягъни өстәмә түләүгә салымның артуы торак коммуналь хезмәтләрнең хакында чагылыш табырга мөмкин. Ил буенча шушы 2%-ның нәтиҗәләрен фаразлыйлар. Салым артудан нәрсә көтәргә соң? Бүген әлеге мәсьәлә Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитеты каршындагы иҗтимагый советы утырышында да күтәрелде. Бәяләрдән кала әле шишеләсе мәсьәләләр җитәрлек, суның сыйфаты һәм аның югалуы мәсәлән. Нинди су кулланабыз һәм моның өчен нинди бәя түләрбез? Гөлнар Сайфетдинова белеште. Изменение НДС на тарифах на воду. Борчылу бар, әлегә төгәл җавап кына юк. Илнең икътисади үсеш министрлыгында тарифларны билгеләгәндә салым арту исәпкә алынырга тиеш дип саныйлар. Аны тарифка кушарга тәкъдим итәләр. Министерством экономического развития. Хәзерге вакытта бу мәсьәлә министрлыкта каралган, инде карар кабул ителәр, безгә аны җиткерәчәкләр. Без бары үтәүчеләр генә. Киләсе ел башыннан салым 2%-ка арта икән, шул ук 2% коммуналь түләүләргә күчәрме? 2019 елга тарифлар нинди булачагы быелның декабренә кадәр хәл ителергә тиеш. Тариф принимается на год. Тариф 1 елга кабул ителә, үзгәреш елга 1 тапкыр 1 июльдән кертелә. Салым гыйнвардан арта 1 ярты еллыкны да исәпкә алып, тарифларда НДС 2%-га түгел, 4% булып чагылыш табарга мөмкин. Андый очракта без башка чыгымнар өчен түләүне индексациялый алмаячакбыз. Түләү арта, менә сыйфат канәгатьләнерлек түгел. Водоканал белгечләре башка шәһәрләр белән чагыштырганда Казанда суның сыйфатын яхшы дип бәяли, кулланучы килешми. Тәме хлоркалы инде в любом случае безнең тора фильтр. Жестко она. И сары да килә, менә хәзер бездә вообще су юк. Из труб она как-то, знаешь, желтоватый течет. Вот, допустим, у нас. Бу мәсьәләне совет утырышында да күтәрделәр. Я сам даже с этим столкнулся, как-то в Советском районе. Совет районында краннан сары су белән ком акты. Белгечләргә шалтыраттым. Пычрану чыганагын да ачыклый алмадылар. Суның пычрануына йорттагы челтәрләрнең искергәнлеге дә сәбәп була, дип водоканал җитәкчелеге. Оешма карамагындагы 3000 километрга сузылган торбаларның да 70%-ын алыштырырга кирәк. Улар да югалган суны табасы бар. Узган ел мәсәлән водоканал кулланучыларын 88 миллион куб метр су белән тәэмин итсә, шуның 15%-ы югалган. Мы организовали службу. Без күзәтү алып барабыз, суны урлау һәм законсыз тоташтырулар буенча. Хәзер төп игътибарыбыз бистәләргә. 15% югалту турында сөйлибез икән, аның 2-3% нәкъ менә шәхси сектордагы урлауларга туры килә. Эшне камилләштерү өчен 2028 елга кадәр исәпләнгән программа бар. Киләсе елга Заречье канализация насос станциясе төзелешенең 1 этабы төгәлләнергә тиеш. Биологик чистарту корылмаларыннан чыккан исне бетерү буенча эш бара. Гөлнар Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Түбән Кама халкы бүген күпләп трамвайга күчеп утырды. Хәтта шәһәр мэры да шунда ки монда Кызыл Шишмә бистәсенә илтүче юлны яптылар. Аны төзекләндерәләр, әмма уңайсызлыклар вакытлыча гына җитәкчелек. Эше тәмамлангач, төзек һәм тигез юлдан йөрәячәкләр. Күпкә түзгәнне азга түзеп эшкә трамвайда баручылар белән Лейсан Сабирова аралашты. Лесная урамыннан Кызыл Шишмә бистәсенә кадәр ара бүгеннән ябык. Әйләнә-тирәне кайнар су малае сыкылачлап алды. Яңа юл салалар. Полотно почистили. Юл япмасын тулысынча чистарттык, битум агызып чыктык, техника калган эшләргә әзер. Махсус техникадан кала башка машиналар өчен юл 10 августка кадәр ябык. Берәүләргә уңайсызлыклар тудырса, бистә малайларына кызык. Юл төзекләндерүдә кулланылачак техниканы алар җентекләп өйрәнеп чыкты. Хәер, җирле халыкның да күбесе бу эшләрне күңелле мәшәкать ди. Один день потерпеть. Это ничего страшного. И очень рада, что тут делают. Юл салуларына шатланам, бик матур була. Юл күптән салынган була әле совет заманында. Ул шәһәрнең төп юлларының берсе, аның аша көн саен күп техник уза. Шуңа юлны киңәйтәләр, өстәмә корылмалар төзиләр. Бистә халкына шәхси машиналарын җәмәгать транспортын алмаштырырга тәкъдим иттеләр. Биредә шәһәр мэры да яши. Айдар Метшин трамвайга күчеп утырды. Здесь надо набраться терпения. Бераз сабырлык кирәк. Бу елны төзекләндерүнең соңгы этабын да сыйфатлы башкару зарур. Уңайсыз булса да, барыбызга да кирәк. Шәһәр халкы уңайлыгы өчен җәмәгать транспорты санын арттырдылар. Кызыл Шишмә тукталышыннан өстәмә рейслар йөри. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Лейсан Сабирова, Яңа Гасыр каналы.
Яңа офукларның тәрәзәсендә әлегә кадәр ут күренми. Сүз башкаланың Айзенская урамында урнашкан торак комплексы хакында. Новый горизонт дип аталучы 157 фатирлы йорт узган елны тапшырылырга тиеш була, тик үй туе инде 3 тапкыр кичектерелә. Фатир хуҗалары исә аптырашта. Бүген аларга төзүче оешма җитәкчелеге нәрсә дип җавап бирде соң? Нияз Рахман да тыңлап кайтты. 2016 елда шушындан квартира алган инде булган квартирабызны сатып расширяция итәргә дип инде. Рөстәм Габдрахманов бүген гаиләсе белән арендага фатир алып торырга мәҗбүр, икләтә түлим ди. Торганна да монысы өчен дә яшь балалы гаилә яңа фатирга инде быел җай күчеп булмасмы дип хыялланган була. 31 көнне бетергә тиеш. Стройка разрешениесе буенча шыбыклар эленеп тора, лифт куелган иде, квартираларга кеттеләр, күрсәттеләр. Новый горизонт торак комплексында йортны тапшыру вакыты инде 3 тапкыр кичектерелә. Документлар буенча соңгы срок узган елның октябре. Дом буенча мөрәҗәгать иткән кешеләр бар. Шулай ук үзебезнең депутатларга да менә язып карадык. Безнең үй тик тора, анда вак-төяк эшләр калды дип әйтәләр. Аларны әле эшләүче юк. Застройщик сүзенә ышансак, 20 августта алар эшне эшләп бетерәләр, эшләргә тотыналар. Өлешле бакча кертүчеләр, фатир хуҗалары бүген төзүче компания вәкиле белән очрашты. Вакытлардан туйган халыкның соравы бер: йорт кайчан тапшырылачак? Биредә исә хәзер төп эшләр бары тик территориядә гына бара. Монда астагы һәм өстәге парковканы төзекләндерәләр. Шунысын әйтергә кирәк, йортның үзендә исә ишекләр ябык. Монда инде кергән-чыккан төзүчеләр күренми. Шулай ук техника да инде күптән монда эштән туктаган. Разные подрядчики работают. Чтобы их не смешивать, я сделал. Монда бит төрле кешеләр эшли, подрядчылар, шуңа күрә эш озак бара. Без башта төп подрядчыны кертәбез һәм барысы да әзер булачак. Мин сезгә шуны әйтәм, сентябрь айында сез фатирларыгызга күчә алачаксыз. Ачкычлар тапшырылачак. Бер ел көткәнне халык бер ай гына көтәргә риза булып таралышты, ләкин төзелеш компаниясе бу уңайсызлык өчен фатир хуҗаларына компенсация түләргә тиеш. Фатир көтүчеләренең кайберләре судка мөрәҗәгать итәргә җыена. Нияз Рахман, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Программа бар, акча юк. Безнең средства белән генә бөтенсен покрывать булмый, акча белән генә. Татарстанда бакчачылык ширкәтләренә ярдәм итү программасы ни өчен тулы көчкә эшли алмый? Айза Шаймарданов. Изге ният белән изге сәфәргә. Түбән Камадан быел хаҗга ничә кеше кузгалды? Хаҗ догалары дигән китапны алдым. Монда тагы менә алмалар, печеньелар булар инде Казанга барганча ашарга дип. Хаҗга җыенучылар хакында Гөлназ Гыниятова. Татарстан президенты бүген шәхси сораулар буенча гражданнарны кабул итте. Беренче булып Рөстәм Миннехановка Питрәч районының Богородская авылыннан Эльза Хөснетдинова керде. Ул татарча сөйләшүче курчаклар ясый. Президенттан аларны күпләп чыгаруда ярдәм сорый. Рөстәм Миннеханов проектны хуплады. Шулай ук видеоконференция вакытында Буа районы укучысы мөрәҗәгате кабул ителде. Ул республика башлыгыннан Лоши бистәсендә спорт майданчыгын төзекләндерүдә ярдәм итүне үтенде. Мөслим районының Күбәк авылыннан күп балалы гаиләгә микроавтобус кирәк. Республика башлыгы кураторлык итүче ведомстволарга мөрәҗәгать иткән гражданнарга булышу юлларын карарга йөкләде. Татарстанның 17 районында корылык, аларда гадәттән тыш режимы кертелде. Корылыктан аеруча зыян күрә торган җирлекләр ул Азнакай, Актаныш, Баулы, Яшелүзән, Кайбыш һәм Мөслим. Әлеге район башлыкларына хәлне яхшырту максатыннан тиешле дәрәҗәдә эшләргә кушылды. Бу җәйдә уртача 163 мм явым-төшем урынына Татарстанның кайбер районнарында нибары 40 мм тирәсе генә яңгыр яуган. Инде күптән фаразланган яңгырлар да башлана. Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы кисәтә. Бүген төнле һәм иртәгә көндез яшенле яңгырлар, буз явуы, көчле җил көтелә. Тизлеге секундына 17 метр булачак дип фаразлыйлар. Шуңа күрә юлларга чыгудан тыелып торырга, фатир тәрәзәләрен яхшылап ябарга киңәш итәләр. Татарстанның бакчачылык ширкәтләрендә ремонт бара. Ул программа 2 өлештән тора. Беренчесе дәүләт үзе турдан-туры финанслап, инфраструктураны яхшырта, икенчесе исә үзара финанслау аша. Бакчачылардан җыелган 1 сумга дәүләт 2 сум үстәүне күзаллый, үзгәрешләрне һәм шишәсе мәсьәләләрне Айза Шаймарданов ачыклады. Александр Васильев җәй буе бакчада яши. Бу Иделдән ерак түгел Чистокүл бакчачылык ширкәте. Монда шәһәр ыгы-зыгысы юк, ләкин күңелен борчыган мәсьәләләр дә бар. Бакчачылык ширкәтендә инфраструктура искергән. Күп кеше жаловаться итә, машинаны биям, теге тар ниләр, бугарлар дип әйтим инде, мотор төзек түгел, начар инде. Шулар шундый ниләр
Александр Васильевның хыялы өлеше тормышка ашып килә, юлның төбелешен яңарталар. Чистогөл бакчачылык ширкәтенә хәзерге вакытта менә шушындый ташлы асфальт юл салалар. Инде август ае ахырына ул тамамланырга тиеш. Барлыгы 2 километр юл ара һәм дә 20 миллион сум. Барысы да республика бюджетыннан махсус Татарстан президенты программасы нигезендә башкарылучы эш. 2017 елда Татарстанда бакчачылык ширкәтенә ярдәм итү программасы эшли башлады. Инде 2нче ел рәттән республика бюджетыннан 550 миллион сум бүленгән. Мәсәлән, узган ел бу акчага 38 километр юл һәм 3015 метр су үткәргечләр салынган. 50 су каланчасы, 32 кое казылган, 141 чүп җыю урыны ясалган, анда 271 контейнер, 129 бункер куелган һәм башкалар. Тик бу әле бакчачыларга ярдәм итү программасы тулы куәткә эшли дигән сүз түгел. Программаның икенче өлеше турында сүз. Ул үз финанслауны, ягъни бакчачылардан җыелган 1 сумга дәүләт 2 сум өстәүне күз алды. Планировали вложить в это миллион, мы его набрали, он у нас лежал, но... Үз финанслауда катнашыр өчен Чистокүл бакчачылык ширкәте халыктан акча да җыйган булган. 400 хуҗалыктан 500 сум, җәмгысе 1 миллион сум җыела. Тик дәүләттән тиеш 2 миллион сум бүгенгә кадәр килеп җитмәгән. Ожидания были большие на самом деле. Үз финанслауга өметләр зур иде, ул барыбер эшләп китәр дип уйлыйм, ләкин без җыйган акчаны әкренләп тота башладык инде. Менә электр баганаларын алыштырдык, акча тик ятырга тиеш түгел. Бакчачылар хәзер үз финанслау программасын эшләтеп җибәрү өчен финанс министрлыгыннан җавап көтә. Министерство финансов требует гарантии, что... Татарстан финанс министрлыгы бакчачылар үзләре подрядчыны табып тулысынча үз акчаларына эшләтергә тиеш ди. Шуннан соң гына 3тән 2 өлешен кайтарачакларын әйтәләр, ләкин бакчачылар зур суммалар җыярлык хәлдә түгел бит. Владимир Деникин финанс министрлыгына үз тәкъдимендә юллаган бакчачылык ширкәте үз акчасына подрядчыны яллап, сумманың 3тән 1 өлешен аванс итеп түләмәкче, калганын эш беткәч дәүләт капларга тиеш. Бу уңайдан без министрлыкка да мөрәҗәгать иттек. Җавап көтәбез. Я уже не знаю, каким образом эти деньги можно использовать. Мин бу акчаларны ничек тотарга икәнен белмим. Инде 2 ел узып бара. Безгә ел саен 500 миллион сум вәгъдә ителде. Бүген Казан тирәсендә 250 бакчачылык ширкәте бар. Аларның барысы да үз финанслау программасында катнашса, якынча 180 миллион сум акча җыя алыр иде дип исәпли баш бакчачы. Айза Шаймарданов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Чаллыда 45-нче мәхәллә тукталышына яңа павильон урнаштырганнар. Анда Wi-Fi, интернетта эшли, телефонга заряд бирү җайламасы да бар. Тик шул ук интернет челтәрендә әлеге яңалык төрле бәхәсләр дә тудырды. Имеш, шул өстәмә радиация чыганага диварлары да җил үткәрә. Чаллының яңа тукталышында Илшат Аюпов та булып кайтты. Бу Чаллы шәһәренең 45-нче мәхәллә тукталышы. Заманча павильонда шәһәр картасы, өстәмә мәгълүмат эленгән. Автобус көтеп торган арада Wi-Fi интернеттан кулланырга яки телефоныңның аккумуляторын тутырып алырга була. Әлеге яңалыкны беренче чиратта яшүсмерләр үз итә. Хороший Wi-Fi ловит. Отлично. Ышанмадык, килеп кичәгенә карадык балалар белән. Бик яхшы, менә күбрәк шушындай остановкалар булса, бик уңайлы булыр дип уйлыйм. Телефоннарда заряд итеп була икән, бу хәтле дип уйламаганым. Килгән кешеләргә бик әйбәт, алар картадан барасы җирләрен карый алалар. Әлеге яңалык интернет челтәрләрендә дә зур бәхәс уята. Тукталышны берәү үтәли җил йөри торган дип атый. Кемгәдер анда интернет эшләве ошамый, янәсе радиация дә басып торачак. Тукталышларда Wi-Fi нәрсәгә инде, яңгырдан, җилдән сакласын иде. Кем уйлап таба мондый тукталышларны? Алар җәмәгать транспортында йөрмидер мәгәен. Бу акчаларга яңгыр кыюларын ясасыннар. Йөзәбез бит, автовокзалны һәм җир асты кичүләрен төзекләндерсеннәр. Wi-Fi белән кешеләр өстәмә нурланыш кына ала, балаларга аеруча зыянлы. Минем андый тукталышта басып торасым килми. Фикерләр төрле, берәүләр каршы, икенчеләр хуплый мондый тукталышлар ясауны. Гел уйламыйм аны. Барыбер инде өйдә бит так же заряжать итәбез бит инде барыбер. Наверное, анда да бардыр радиация. Тукталыш әлеге шәһәрдә бердән-бер, аны Уфа фирмасы корган. Алар үз продукцияләрен гарантияли. Компания «Солнечный групп» работает на рынке. Без инде базарда 15 ел эшлибез, тукталышларның зыяны юк. Wi-Fi роутер чыгара торган радиация микродулкынлы мичникенә караганда 100 тапкыр кимрәк. Проект дәвамлымы ачыклап булмады. Хакимияттә әлеге аңлатмадан тыелдылар. Ә кайберәүләр аларның күбрәк булуын тели. Тукталышларда пассажирлар куркынычсызлыгы да кайгыртыла. Күзәтү видеокамералары хәвефсез шәһәр системасына таштырылган. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін башқаланың Зарече сәлмәтләндіру лагерінде Тартария төбәкара мәгариф форумы ашылды. Онда 2 атна дәвамында Россияның төрле төбәкләреннән килгән 300 укучы ял итәчәк. Форумның максаты исә балаларга татар рухын сеңдерү, гореф-гадәтләрне якыннан өйрәтү. Чара барышында укучылар үзләренең социаль проектларында яклаячак. Шулай Казанның истәлекле урыннарында булу, мастер-классларда катнашу һәм танылган шәхесләр белән очрашулар да планлаштырылган. Сәләтле балаларны олимпиадаларда катнашканга шуннан җибәрделәр. Төрле спорт ярышларында, олимпиадаларда катнашам. Лыжа спортыннан күбрәк урыннар алам. Быелны татар теле олимпиадасыннан беренче урын алдым. Биектаудан эшкә шикелдә экскурсиялар була, тагын күп әйбәт уеннар, квестлар булачак диделәр. Изге ният белән изге сәфәргә кузгалалар. Быел республикадан 1800 кеше хаҗ кылачак, 247 кешелек иң зур төркем сәфәргә 11 августта китә. Бүген хаҗга баручыларга Түбән Камаллар да кушылды. Быел районнан 100 кеше изге сәфәргә барырга ният кылган, аларны олы юлга хәбәрчеләребез дә озатты. Хош догалар дигән китапны алдым. Монда тагы менә алмалар, печеньелар, булар инде Казанга барганча ошарга дип алдым инде кыяр. Кирәкле әйберләр тутырылган, документлар әзерләнгән. Розалия Фахрдинова хаҗга җыена. Бу аның күптәнге хыялы. Туган көнендә изге җирләрдә каршылашачак. Быел аңа 66 яшь тула. Менә әйтеп бетерлек түгел, ни, ул хисләрне инде авылдан да бихәтәр күп җыелып атып калдылар инде шул хәдәре дулкыннанам инде. Изге сәфәргә чыгарга беренче атна кала, аларга үзәк мәчеттә махсус семинарлар оештырыла. Юлга нәрсәләр алырга, Сәгыд Гарәбстаны территориясендә үзеңне ничек тотарга, барсы хакында сөйлиләр. Быел районнан 100гә якын мөселман хаҗ кылачак. Тизрәк барасы килә, тизрәк күрәсе килә, тизрәк гамәлләрен кыласы килә, бар кешеләр белән дә чын күңелдән аралашасым килә, беләсем килә бөтенсендә. Без менә бу хаҗга беренче тапкыр нияттә, шундай сөенеп барабыз. Бик узак хыялландык инде бу хаҗны үткәрергә. Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә безнең хаҗларыбызны кабул итсен дип, тормыш иптәшем Илсияр белән барам. Түбән Камаллар изге җирләрдә бер ай чамасы була. Хаҗ кылу Корбан бәйрәме белән тәмамланачак. Быел ул 21 августка туры килә. Гөлназ Гынятова, Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Рәкыпов, Яңа Гасыр каналы. Казан күген урталыга ярып, бүген самолетлар гүләде. Җомга көнне башланган гаилә үзәге янындагы майданда "Мин күкне сайлыйм" дип аталган авиа тамаша узачак. Ул һава флоты көненә багышлана. Бүген исә Казан су өстендә репетиция узды. Аны Гөл Бәдретдинов укырып кайтты. Искиткеч һава торышы һәм зәп-зәңгәр күк җомга көнне дә шулай булыр дип ышанып калабыз. Менә беренче очкычлар инде репетиция ясады. 10 август көнне Казансу елгасы өстеннән 200-800 метр биеклектә легендар бомбардировщиклар очып узачак. Ан-2-дән парашютистлар сикерү көтелә, ә Ми-8 вертолеты очып кына калмаячак, елгадан су алып аны югарыдан сибеп тә күрсәтәчәк. Шулай ук бәйрәмгә халыкара дәрәҗәдәге синхронлы мастерлар киләчәк. Профессиональ пилотлар Альбатрос исемле Л-39 самолетларында һавага күтәрелеп катлаулы элементлар ясар дип көтелә. Барлыгы 17 төр техника, Ту-160, Ту-95, Ту-22 оештыручылар бу онытылмас авиашоу булыр дип ышандыра. Представьте, например, Ту-160. Күз алдыгызга китерегез, мәсәлән, Ту-160 Константиновкадан курс алып көнчыгыштан көнбатышка очачак, хәтта шәһәр читендә яшәүчеләр дә аны күрә ала. Казан гаилә үзәгенең түбәсе очулар белән идарә итү үзәгенә әвереләчәк. Пилотларның һавадагы хәрәкәтләрен нәкъ шушыннан күзәтеп торачаклар. Авиация бәйрәменә килгән кунаклар Казандагы оештыру дәрәҗәсен югары бәяли. А опыт проведения полетов здесь Red Bull. Казанның мондый чаралар оештыру тәҗрибәсе бар. Мәсәлән, Red Bull Казан су елгасы акваториясы моңа әзер. Беренчедән бик матур күренеш, икенчедән экипажлар өчен куркынычсыз, халыкка да хозурлану өчен мөмкинлекләр зур. Бәйрәм чаралары җомга көнне көндезге 2дә башланачак. Очкычлар исә һавага 4тә күтәрелә. Тамаша кичке 8нче яртыга кадәр дәвам итәр дип планлаштырыла. Моннан тыш тамашачыларны кыр кухнясы, парашютларны җыю буенча мастер-класслар һәм инде әлбәттә бәйрәм концерты көтә. Авиация бәйрәмен кичке 10да бәйрәм салюты тәмамлый. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.
Тәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиров дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Тиздән Казансу өстендә яңадан очышлар оча башлаячак. Бу хакта тулырак әйтә аласыңмы? Дөнья чемпионаты кысаларындагы 2нче ел рәттән Казан шундый иң мавыктыргыч ярышларны кабул итә. Узган ел 90 меңнән артык кеше караган булган, быел тагын да күбрәк кешеләрне көтеп калалар безнең Казансу елгасы буена. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Болгар радиосы тәкъдим итә 30 август Пирамида концертлар залында Болгар радиосының бәйрәм концерты. Катнашалар Айдар Галимов, Гүзәл Уразова, Данир Сабиров, Илсия Бадретдинова, Венера Ганиева, Филис Каһиров, Ришат Туфатуллин һәм татар эстрадасының популяр йолдызлары. Башлана 18 сәгатьтә бәйрәм концертына рәхим итегез. Август көнне Болгар радиосы алып баручылары Кабаттан Казан Болгар маршруты буенча велоэстафетага кузгала. Болгар каласында радио алып баручылары һәм татар эстрадасы йолдызларыннан шәп концерт. Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun 4 пятерки, 3 семерки. Внимание! Объявляется открытый конкурс «Туристический сувенир 2018». Подробности на сайте tursouvenir16.ru. Ждешь скидок? Спеши в марку Nissan на Чайкова. Там внедорожники Qashqai и X-Trail со скидкой до 300 тысяч рублей. Звони 4 пятерки, 3 единицы. Курс үткәзендә авыл яшьләре арасында Россия күләмендәге спорт уеннары төгәлләнде. 66 төбәктән җыелган спортчылар арасында Татарстан җыелма командасы беренче урынга лаек булды. Бу көннәрдә судагы спорт төрләрендә дә җиңүчеләрне ачыклыйлар. Казанның Ишкәкле спорт үзәгендә Россия спартакиадасы кысаларындагы ярышлар ахырына якынлашты. Академик ишүдә җиңүчеләрне ачыкларга илнең төрле төбәкләреннән 400-гә якын спортчы җыелган иде. Бер атнага якын барган судагы кискен ярышлар нәтиҗәсендә Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Саратов командалары иң көчлеләр булып танылды. Казанда суда гына түгел, һавада да мавыктыргыч ярышлар узу көтелә. Башкалабызда авиаузышлар буенча дөнья чемпионатының этабы үтәчәк. Ул Миллениум күпере һәм Ленин дамбасында Казансу елгасы өстендә үтәчәк. Анда 20 пилот катнашыр дип көтелә. Башкалабыз мондый чемпионатны икенче тапкыр кабул итә. Узган ел мондый тамашаны 90 меңгә якын кеше караган. Һавадагы ярышлар 2003 елдан бирле оештырыла. Очкычларның узыш тизлеге сәгатенә 370 чакрымга җитә. Узышлар 25-26 августка билгеләнгән. Гамәлдәге Гагарин кубогы иясе Акбарс хоккейчылары бу көннәрдә Сочида узучы турнирда катнаша. Безнекеләр беренче 2 уенда үзләренең җиңүләрен бәйрәм итте. Йөгерү, гомуми физик әзерлек, гер күтәрү булар барысы да әзерлек күренешләре. Континенталь хоккей лигасында яңа сезон башланырга әле 3 атнадан артык вакыт бар. Акбарслар өчен инде хәзердән үк ярыш башланды дияргә мөмкин. Казан командасы Сочида узучы турнирда чыгыш ясый. Җәйге яллардан һәм әзерлек җыеннарыннан соң яхшы физик формага килергә, үз уенын табырга бик кулай спорт чарасы бу. Сезон алды ярышында Казанның Акбарс, Санкт-Петербургның Скай, Ярославльның Локомотив, Пекинның Куньлунь, Боз хуҗасы Сочи һәм Россиянең Олимпия җыелма командасы чыгыш ясый. Әлегә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан ашык белән сөтлисезме? Данил Мастер моны чынга ашырыр. Август аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Мастер, Казан Восстаниурам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә Баулы Знакайда яңгырлы булачак, температура 21 градус җыла. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада яңгыр көтелә, 20 градус. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе, Менделеевскида шулай ук яңгырлы, температура 21 градус җыла. Көньяк батышта Орча, Кукмара, Балтачта яңгырлы көн көтелә, 18 градус. Болгар буй Чүпрәледә шулай ук булытлы һәм яңгырлы, температура 21 градус җыла. Үзәктә Чиста, Нурлаток, Субайда синоптиклар яңгырлы көн вәгъдә итә, 20 градуска кадәр җылы булачак.
Алда көннәрдә шулай ук салкынча, яңгыр төшкәннәр ихтималы аз. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Абитуриентлар игътибарына Россия Ислам институты теология, лингвистика, икътисад һәм журналистика юнәлешләре буенча яңа уку еллыгында кабул итүне дәвам итә. Документлар 14 августка кадәр кабул ителә. Казандагы телефон 251 01 55. Российский исламский институт продолжает набор по следующим направлениям подготовки: теология, лингвистика, экономика, журналистика. Башкалабыз Казанда шулай ук яңгырлы булачак. 17 градустан 19 градуска кадәр җыла. Төньяк батыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чыдамлылыгы 74%. Төнлә магнит бураны көтелә. Сәламәтлегезгә игътибарлы булыгыз. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Отряды чәчәк үстерүчеләр клубы 8-9 августта сәгать 10-нан кичке 6-га кадәр Гвардия урамы 54-нче йорт 1-нче корпуста узучы күргәзмә чәчәк сату чарасына чакыра.